Шақырылған орынға бізде тезгіне барып жете алмадық. Сосновый Борға туры юлны қор қоплаган. 25 шақырымны урабузарға туры келді. Здесь было 1,20 м. Вот видно, да, что Амкадор нам ее прочистил. Но за выходные ее замело. Был сильный снег. Бұл Қазаннан ерақ түгіл орнашқан коттедж бистелерінің бірсі. Әлеганда ұнғайла яшай. Юл чистарту техникасы сирек келеділер. Үйлеріне юлны өзлері салалар. Кеше хатын белән инде чистарттык, кирәк белән тракторны көтеп тормадык. Лопатой. Күрәк белән чистартып бетереп буламы нисең моны? Картыгыз кеше ирем белән көч хәл белән чистарттык. Выйти невозможно. Шыға алмыйбыз, жеу барып та булмый, билдән кар. Үзәк юлга чыгу өчен тракторга үзебезгә түләргә туры килде. Бу юлларда тәҗрибәле машина йөртүчеләргә дә кыенга туры килә. Автомобиль белән узганнан соң кире килеп детальләрен җыеп йөриләр. Кар күбен, машина тормады да. Бампер монда калды инде. 2 станкадан, все равно акча. Арам булды. Кайберләре машиналарын юл читендә калдырып өенә кадәр җәяү бара. Ашыгыч ярдәм, янгын сүндерүчеләр чакырасы булса нишләргә? Менә ул бистәдән күршедәге Күн авылына кыска юл. Кибет, ФАП, мәктәп һәм балалар бакчасы шул авылда. Туры барып булмый. Кулай Петрәш аша урау юл гына. Бару кайту белән бергә өстәмә 50 чакрым. Бу күпме вакыт, бензин. Ольга Сарсынбаева кыш көннәрендә кызны балалар бакчасына сирәк илтәм ди. В большинстве случаев Күп очракта өйдә калабыз, кайдыр батып калмас өчен. Берсендә җәяү кайттык, билдән кар иде. Директор миндә сораган, минем бала белән торам. Сез нигә килмәйсез мәктәпкә әйме? Мин әйтәм, юл бит юк. Кар төшкәч юл. Ничек килергә? Мин иртә белән ярар эшкә киткәч, балаларны ничек забирать итәргә кирәк? Минем не получается. Яздык, МИКка яздык да, председательгә дә яздык. Алар безгә беләсезме нәрсә диде. Бездә акча юк. Без инде алдан Сосновый Борны чистартып тора идек. Менә хәзер МТЗ 82 тракторы белән генә анда чистартып булмый. Анда инде көн сайын кырдан себертә җил һәм без чистарткан юлны күмеп бара. Шуңа күрә инде зур трактор, Амкадор тракторы кирәк. Шул Амкадорны без инде нанимай итәбез. Ну, аңа түләргә бит инде финанс кыйнаклар тудыра. Аңа бит акча кирәк. Районның башкарма комитетында әйтүләренчә, Күн авылына кадәр кыска юлның рәсми статусы юк. хәзерге вакытта әлеге территорияда юллар объект буларак юк. Юллар өчен җир участоклары гына формалаштырылган. Сосновый Бор шәхси девелопер проекты булганга күрә юлларны чистарту җаваплылыгы шушы девелопер өстендә. Сосновый Бордагы участокларны сату белән МИК девелоперлык компаниясе шөгыльләнә. Анда аңлатуларынча, юл чистарту чыннан да алар өстендә. С техникой Төрле хәлләр була. Техника ватылган чакларда без бу бистәдә участоклар сатабыз. Кешегә күрсәтергә алып килү өчен дә юллар кирәк бит. Шуңа күрә без юлларны даими үзебез чистартабыз. Тоткарлыклар да булгалы инде. Һава шартлары төрле бит. Ничек монда торырга, мин белмим. Монда 5 көн чыга алмыйча утырасың, ызгышып алар белән. Без бу репортажны әзерләп бетергән вакытка бистә юлларын техника килеп чистартканда. Гөлнас Сайфетдинова, Рамил Галиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.